Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Пожелать им здоровья, счастья, стойкости, фарта. Мы душой и сердцем с ними. Хәтер көне, әлбәттә хәрби хәрәкәтләр ветераннарын искә алдылар. Они получили хороший опыт, хорошие компетенции. И, конечно же, я надеюсь, что в будущем они все это будут применять и добьются хороших успехов. Дипломлы яшьләр, Әлмәт политехник техникумында студентларга дипломнар тапшырылды. Bu 39 kişi arasında türlüsü var. Ömürde bir mertebe bir nersede yazmagan kişiler var. Lakin alar mene kurgenler eklanını anda bitinde bir üzük yazıp var kursun ciberge kiregiydi. Üzük yazganlar şul üzükten de kişiden indidir yazışı yutkusu var ikeni görüne. Язучылар лабораториясы. 39 Татарстанлы өчен ярты еллык әдәби мәктәп эшли башлады. Бүген иртән Әлмәтнең Совет урамында юл транспорт һәлакәте теркәлде. Җиңел машина юлда туктап торган йөк машинасына килеп бәрелә. Шаһитлар сүзләренчә, анысы бу вакытта туктап торган була. Бәхеткә үлем китем юк. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юлларда сак булырга, машиналар арасындагы дистанцияне сакларга инди. Бірінші июльдә хәрби хәрәкәтләр ветераннары көне. Бу датаны Әлмәт бөтен ил белән бергә ватаннан читтә хәрби бурычны үтәгәннәрне искә алды. Хәтер мәйданы янында көчле яңгырга карамастан халык күп җыелды. Шәһәрдә яшәүчеләр, ветераннар, һәлак булучыларның гаиләләре, махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм яшьләр. Һәлак булганнарны хөрмәтләү, исән кешеләргә рәхмәт белдерү һәм тынычлык бәясен искә төшерү чарасында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Сүз Алсу Әхмәтҗановага. Здравствуйте, товарищи! Бу көн кыюлык һәм кайгы символы. Ул бездә Афганистанда, Чечняда һәм башка кайнар нокталарда үз бурычларын намус белән үтәгән солдатларыбыз һәм офицерларыбызның батырлыкларын искә төшерә. Рәхмәт сүзләре шәһәр хакимияте, хәрби комиссариат вәкилләреннән яңгырады. Алар ветераннарның яшь буынны тәрбияләүгә һәм илнең батырлык үткәнен хәтерләүгә керткән өлешләрен билгеләп үттеләр. Пожелать им здоровья, счастья. Барысына да исәнлек, саулык, бәхет телим. Безнең полкларның барлык сугышчыларына. Алар хәзер махсус хәрби операция зонасында. Беренче чиратта ныклылык, фарт телим. Стойкости, фарта. Мы душой и сердцем с ними. Этот день объединяет поколение защитников. Бу көн ватанны саклаучылар буынын берләштерә. Кулларына корал тоткан кешеләр дәүләт мәнфәгатьләрен аннан читтә калдыралар һәм бүген ил суверенитетын яклыйлар. Алар каты сынаулар кичергән кешеләр, батырлык һәм хәрби бурычны үрнәк итеп үтәп күрсәткән шәхесләр. И образцовое выполнение воинского долга. Бу Афганистанда, Чечняда һәм хәрби конфликтлар булган башка кайнар нокталарда сугышкан барлык солдатларны хөрмәтләү көне. Аларның күбесе Кызыл йолдыз, батырлык орденнары һәм сугыш казанышлары өчен медальләре белән бүләкләнә. Бәйсезлек һәм ватан азатлыгы өчен сугыш кырына башын салган кешеләр үлгәннән соң да билгеләп үтелә. Бәйрәмнең кульминациясе сугышчыларга дәүләт бүләкләрен тапшыру. Батырлык ордены белән рядовой Руслан Шайхетдинов бүләкләнде һәм икенче дәрәҗә батырлык өчен медаль рядовой Николай Апатскийга тапшырылды. Сугыш хәрәкәтләре көненә багышланган митинг тәмамланды, әмма кыюлык, батырлык һәм фидакарьлек турындагы истәлек Әлмәт халкы күңелендә мәңге саклана. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, 2 чыгарылыш сыйныф укучысы 2 предмет буенча имтиханда 100 балл җыйган. 7-нче мәктәп укучысы Илья Аргадяев математика һәм информатика буенча максималь баллар алган. 20-нче мәктәп укучысы Дарья Инюшова химия һәм биология буенча шулай ук 100 балл иясе булган.
Шулай итеп Әлмәт районында 27-11 сыйныф укучысы иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән. Бердәм дәүләт имтиханын яхшы балаларга бирү мөһим этап. Хәзер алар алдында икенче этап сайланган уку йортларына документлар тапшыру тора. Әлмәт политехник техникумында елның иң көтелгән һәм тантаналы көннәренең берсе узды. Йөзләгән студентларга дипломнар тапшырылды. Хәзер алар республиканың әйдәп баручы предприятиеләрендә көтеп алынган дипломлы белгечләр булдылар. Булачак җитештерү биклекләрен яулаучылар турында Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. 624 чыгарылыш студенты районның һөнәри белем бирү уку йорты өчен абсолют рекорд. Ләкин саннардан мөһимрәк сыйфат. Быел һәр 10нчы укучының берсе диярлек, ягъни 59 студент кызыл дипломны кулларына алды. Бу саннар артында балаларның һәм укытучыларның гаять зур хезмәте тора. Я получаю красный диплом. Мин программист һөнәре буенча кызыл диплом алам. Киләчәктә югары уку йортына укырга, укуны дәвам итәргә, бакалавр дипломы алырга уйлыйм. Корочку бакалавра и в дальнейшем работать. Техникум профессионалитет программасы буенча эшли, димәк әзерлек реаль җитештерү шартларга мөмкин кадәр якын. Бүген сәхнәгә чыккан һәрбер егет һәм кыз булачак нефтьчеләр, IT белгечләр, технологлар һәм төзүчеләр. Әмир Усманов та уку йорты җитәкчесе кулыннан кызыл диплом алды. Бүген ул һөнәр сайлау юлында. Я программист, я дизайнер булырга уйлый. Эмоции зашкаливают, все-таки 4 года. Хисләрне аңлата торган түгел, бүген 4 ел вакыт узып та китте. Сыйныфташлар, укытучылар белән хушлашырга вакыт. Безне бу көнгә әзерләгән 4 ел өчен зур рәхмәт. Моңсу бәйрәм бу. Днем. Ну, грустно скажу. Так, одним словом. Әлмәт политехник техникумы безнең район өчен генә түгел, бөтен ил өчен югары класслы кадрлар өчен танылган уку йорты. Профессионалитет программасы Татнефть компаниясе белән тыгыз хезмәттәшлек һәм заманча уку базасы бу балаларны диплом алганчы ук нефть өлкәсендә эшкә өйрәтә, тәҗрибә бирә, дип билгеләп үтте Татнефть профсоюз рәисе. Студент Альметьевского политехнического техникума и их Политехник техникум студентлары һәм аларның укытучылар составы алар Татнефть профсоюзның төбәкара оешмасына кергәннәр. Студентлар буларак алар инде безнең предприятиеләрнең профсоюз корпоратив тормышында катнаша. Димәк, эшкә кергән вакытта аларның мөмкинлекләре күбрәк. наших предприятий, и они максимально имеют больше шансов, имеют гораздо больше возможностей для трудоустройства. Быелгы чыгарылыш сыйныф укучылары арасында дистәләгән уку алдынгылар, активистлар һөнәри олимпиадаларда һәм осталык конкурсларында җиңүчеләр. Остазлар искәртеп үтте. Бу чыгарылыш курсын җибәрү бик кызганыч, ләкин аларның киләчәге өчен алар тыныч. Мы ежегодно увеличиваем выпуск последние 10 лет. Ел сайын чыгарылыш укучыларының санын арттырабыз. Быел бу сан рекордлы булды. 624 студент диплом алачак. Шуларның 539-ы көндезге бүлектә укыды. Мин диплом алулары белән барлык чыгарылыш сыйныф укучыларын котлыйм. Алар яхшы тәҗрибә, компетенциялар алдылар. Киләчәктә алар алган белемнәрен кулланып яхшы уңышларга ирешерләр дип ышанам. Они получили хороший опыт, хорошие компетенции. И, конечно же, я надеюсь, что в будущем они все это будут применять и добьются хороших успехов. Бурные аплодисменты нашим выпускникам! И давайте озвучим этот момент своими голосами. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе Рухият программасы яшь язучылар һәм сценаристлар өчен әдәби мәктәп ачты. Үзен иҗатта сынап карарга теләгән 39 татарстанлы өчен әдәби лабораториягә старт бирелде. Ул ярты ел дәвам итәчәк. Бу хакта тулырак Рәдифә Нигъманова материалында.
Автор җырлары клубында узган очрашу рәсми булмаган аралашу форматында узды. Биредә оештыручылар, катнашучылар, лаборатория кураторлары барысында иң башта Татнефть хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова сәламләде. Ул Татнефть компаниясының күп санлы социаль программаларының безнең җирлектә безнең халык өчен булуын ассызлады. Катнашучыларның һәрберсенә уңышлар теләде. Әлмәт җирлеге элек тә язучылар бишеге булган. Әдип Маликов, Гамил Афзал, Ариф Ахунов, Саҗидә Сөләйманова, Клара Булатова, Рафаэль Төхвәтуллин һәм аларның чордашлары бу бөек шәхесләрнең дәвамчылары булган күп санлы язучыларның әсәрләре берничә буынны тәрбияләде. Әлеге лабораторияның максаты шул күркәм традицияләрне дәвам итү ди. Татнефть хәйрия фонды Рухият программасы җитәкчесе Алина Мустафина. Конечно, хотелось бы сделать Альметьевск такой, знаете, колыбелью писателей, где действительно мы даем возможности для того, чтобы люди творили. А если же говорить о каких-то таких конкретных целях, то, конечно... Әлбәттә, Әлмәтне язучылар бишеге итәсе килә. Біз кешеләр иҗат итсен өчен мөмкинлекләр бирәбез. Ә инде ниндидер конкрет максатлар турында сөйләсәк, әлбәттә, киләчәктә хыялларыбызда Татарстанның көньяк-көнчыгыш яисә Татарстанда әдәби резиденция төзергә теләр идек. Анда без чыннан да язучыларны, авторларны үзебез үстерер идек, аларга үсәргә ярдәм итәр идек. Һәм алар язганнарның барысында без куллана алыр идек. Чөнки чыннан да заманча драматургиядә дә, әдәбиятта да проблема бар. Шулай да без әлегә кадәр классикларга таянабыз. Яшьләрнең хәзер татар телендә язмавы, укымавы проблемасы бар. Того, что молодежь сейчас не пишет, не читает, тем более на родном татарском языке. Лаборатория игълан ителгәч тә оештыручылар катнашырга теләк белдерүчеләрдән 120 гариза кабул итә. Араларында 39-ын укуларга сайлап алалар. Нәтиҗәдә шуларның 21-е язучылык осталыгына, 18-е сценарийлар язу сәнгатенә өйрәнәчәк. Мин күбрәк укыдым татарча килгән гаризаларны, аннан соң драматург буларак шул теге сценарист буларга теләгән кешеләрнең. Әлбәттә, бу 39 кеше арасында төрлесе бар. Гомердә бер мәртәбә бер нәрсәдә язмаган кешеләр бар. Ләкин алар менә күргәннәр игъланны. Анда бит инде бер үзек язып җибәрергә кирәк иде. Үзек язганнар, шул үзектән дә кешедә ниндидер язучы йоткысы бар икәне күренә. Ул булмаса юк инде, ул шунда күренә юк икәне. Ә булса сизелә шулай. Китаплар авторлары бар. Бу башка шушындый ук программаларда, шушындый ук семинарларда инде укыган кешеләр бар. Ярты ел дәвамында лабораторияда катнашучылар белән Казан, Мәскәү, Санкт-Петербургтан танылган сценаристлар, язучылар, тел һәм әдәбият белгечләре шөгыльләнәчәк. Мин язучы, 5 китап авторы, проза язам. Литлабта бу юлы үземне яңа юнәлештә сынап карарга булдым. Үземнең беренче сценариемны язарга телим. Әгәр дә килеп чыкса инде, тулы метражлы фильм сценарий язарга теләгем бар, психологик драма. Әлегә чынлап тулысынча уйлап бетермәдем идеясын, ләкин идея инде бар. Минем социаль темаларга язасы килә. Чөнки мин шундый кешеләр өчен җан атучы дияр идем. Шуңа күрә минем менә көндәлек тормыш турында язасы килә күбесенчә. Һөнәрегезне кем сез студент булып эшлисезме? Мин бүгенге көндә бәйби үстерәм. Шуңа күрә минем шул төбешем укуым мин тәрҗемәче. Проект азагында бүләкләүдә каралган иң яхшы дип табылган әсәр китап буларак басылып чыгачак. Ә иң яхшы сценарий авторы кыска метражлы фильм төшерәчәк. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тагын бер белдерү 8 июльдә Әлмәттә гаилә фестивале узачак. Ул гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган. Бәйрәм кичке 5-тән 20:00-га кадәр шәһәр сусаклагычында узачак дип хәбәр итә башкарма комитет матбугат хезмәте. Программада остаханәләр, психологик тәҗрибәләр, пирста һәм сапларда йога, саббордларда узышу этник барабаннар белән тавыш терапиясе. Шул ук вакытта традицион чәй зонасы да оештырылачак. Барлык теләүчеләрне татар чәе белән сыйлачаклар. Чарага керү ирекле, әмма остаханәләр һәм төрле уеннарда катнашу өчен урыннар саны шикләнгән. Шуңа күрә алдан теркәлергә кирәк.
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.